Сәлам дуслар, без бүген гуаш белән милли бизәкле татар йорты ясыйбыз. Безгә кирәк булачак. Рәсем дәресләре өчен махсус ак каты кагаз, юеш салфетка, су, бетергеч, пумала, сызгыч, гуаш, палитра һәм карандаш. Безнең татар йортыбыз төп 2 геометрик фигурадан тора. Туры почмаклы һәм 3 почмак. Хәзер без аларны кагазга төшерәбез. Рәсемегездә үзегезгә уңайлы булсын өчен йортның бүрәнәләрен сызып чыксагыз була. Бүрәнә башларын түгәрәк итеп ясап куябыз. Йортыбыз әзер, буяу өлешенә күчәбез. Безгә күрән төсенең берничә төсмере кирәк. Шуңа күрә без аны палитрага җыябыз. Һәм беренче төсмере өчен ак, күрән һәм кызыл төсне кушабыз. Икенче төсмере өчен ак, күрән һәм сары төсләрен кушабыз. Безнең бүрәнә башы яктыра. Шуңа күрә аны ясаганда ак төс кушып ясыйбыз. Ә хәзер тәрәзә һәм тәрәзә йөзлекләрен буйыбыз. Йортыбыз әзер, ә хәзер тәрәзә йөзлекләренә һәм йортка милли бизәк төшерәбез. Моның өчен иң нечкә пумаланы кулланабыз. Рәсемнең фонын эшлибез. Минем рәсемдә кыш булачак. Шуңа күрә ак төскә бераз зәңгәрне кушып кар ясыйбыз, ә инде зәңгәр су төс белән күкне ясыйбыз.
бизәкле татар йортыбыз әзер. Сау булыгыз, дуслар!